Өткен ел бик тиз үттік, конечно, быйыл 4 сағат 9-дан берлі уже утырам. Қазанның ТЭЦ урамындағы техник күзету пункті сағат 12. Мында қазір унлап машина шират күте. Өз ширатын күтіп жеткірушілер 9-дан берлі утыруларын айты. Бик ұзақ болды, конечно. Өткен жыл 4 сағат ширатта yo'q. Раньше где-то полчаса всего лишь. Элек стоянка тулы болса да, бүтін машиналарға 4 сағат ішінде күзету ясап шығаралар иде. Хәзер менә 9-дан утырам. Шимбә көнне хәл тагын да катлаулы булган. Менә социаль шелтәрдә берәү ширатны тасвирлап язган. Бер атны ОСАГО полис сынаулары өчен автомобильне күрсәтә алмыйм. Яңа закон керттеләр дә, аның буенча хәзер көненә 16 машина гына кабул ителәләр янәсе. Татарстан буенча техник күзәтү станциялары санын 32-дән 4-кә калдырганнар ди. Бу ТЭЦ урамындагысы. Биредә машиналарга техник күзәтүне Таттехконтроль оешмасы уздыра. Яңа кагыйдәләр буенча эшли генә башлаган көннәрдә шират булуын раслыйлар. Әмма социаль шелтәрләрдәге кайбер мәгълүматны кире кагалар. Көненә 16 автомобильне бер белгеч кенә кабул итәдиләр. Ә биредә берничә пост. В первой неделе ввода новшества операторов технического осмотра присутствует. Март башында техник күзәтү операторлары яңа программага күчте. Шунда кыенлыклар килеп чыкты. Нәтиҗәдә тикшерү акырнайды. Хәзер әлеге кимчелекләрне бетердек диярлек. Пункт гадәти режимда эшли. Исегезгә төшерәбез, техник күзәтү турындагы законга үзгәреш 1 марттан керде. Хәзер ТО вакытында Татарстанның пунктка кергәндә һәм чыкканда фотосын ясау мәҗбүри. Моннан тыш ул фотода диагностика уздырган пунктның урынын күрсәтәләр. Җиңел машиналарны 30 минут эчендә, автобусларны 72 минутта тикшерәләр. Автобус килгән очракта алдан язылган булырга һәм күзәтүдә ЮХИДИ хезмәткәре дә катнашырга тиеш. Бүген автобуслар күп иде. Задний ход! Кагыйдәләрдә тагын бер үзгәреш бар. Хәзер күзәтү пунктлары билгеле бер нормаларга туры килергә тиеш. Туры килмәгән 60лабы үз эшчәнлеген туктаткан. Хәзер республикада 100дән артык пункт эшли. Абсолютно неважно, где вы проживаете, где Техник күзәтүне яшәү урыны кайда булуга карамастан теләсә кайсы пунктта узарга мөмкин. Пунктлар Татарстанның һәр районында бар. Белгечләр сүзенә караганда, әлеге үзгәрешләр техник күзәтү уздырмыйча гына ялган документ алуны туктату өчен эшләнә. Соңгы вакытта илдә кеше үлгән һәлакәтләрдә автобусларның төзексез булуы ачыклана. Реформа прохождения процедуры технического осмотра. Беренче чиратта бу реформа кагазга гына күзәтелгән дип язылмасын өчен эшләнә. Берничә ел дәвамында аны тикшермәделәр, хәтта мондай диагностика картасын бүләк итеп биргән очраклар да бар иде. Диагностика картасының куллану вакыты быелның 1 февраленнән 30 сентябрь аралыгында чыга икән, ул ярты елга озынайтыла. Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет шелтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.